Selam dostlar. Benim ismim yok. Dostlarım, motorlarım. Блин, bütün sıfatlı selamlar oyunu забронированы. Başlıyoruz. Bugünkü topşırуда Olmaz Lacoste jarşılarga en yakın blogger bo'la oladi. Assalomu alaykum, hurmatli Tatar radiosi ishlovchilar. Qiziq-miziq VK gruppasi YouTube'da bo'luvi. Xotin plus er. Sigir buzavlaganki. Men sizga eng sifatsiz blog ko'rsatam. Bularni ekrandan olib qo'yib sirala. Assalomu alaykum. Ham rozыгрышning natijalari. Куда мы едем? Қая барабыз біз? Біз барабыз Әтнәгә. Таушуарға. Selam. Ничего не видно. Яңа Шашы ауылының моторлығын күрсәтәле менә. Яңа Шашы ауылының шундый зур uzun урамы бар. Olmaz. Senga bit начальниклар өчен авылларның презентацияларын күрсәтергә кирәк. Яңа Шашы ауылының моторлығын күрсәтәле менә. Кая Норма авылының моторлыгын күрсәт әле. Менә бу Арчаның моторлыгы. Менә бу Үрнәк авылы. Яңа Шашы ауылының шундый зур. Кая Казанның моторлыгын күрсәт әле. Яңа Шашы ауылының моторлығын күрсәтәле менә. Нишләптер татар блогерлары авылдан башлый үзенең блогларын. Мин бит шәһәр малае. Ләкин Olmaz Lacoste ул бит популяр диджей да. Син не эшлисең? Син менә без сиңа бирдек кагазлар, шушы кагазда бар сүзләр. Бу бит бик кызыклы контент, миллионы просмотров. Ха-ха-ха-ха. Офигеть, я выиграла камеру. Шуңа күрә Olmaz чынлап та яхшы контент ясый алачак. И без аңа уважительно. Шулар сезгә. Selam dostlar, min Bulat Bayramov. Амин Лейсан Гимаева. Мин Марсель и мин алкоголик. Менә бу туган көн, менә бу мин. Мин киттем. PPAP. Минута молчания, иптәшләр. Туй булмый. Бәлки бүген футбол урынына тыйынлыган сериаллар карарбыз? Менә аны моңга инчектер, баш ортасы тута үзендә күрсәтергә ярамый бит. Радик. Лейсан, мине туган көнгә чакырдылар. Мин хәзер туган көнгә киттем. Төнге сәгать 2-дә генә кайтам, һәм син миңа бер сүз дә әйтмәячәксең. Булат, башта инфо әйтәләр, аннары гына басалар. Булар кем язган дисең? Ниндидер аист. Белмим дә инде, кем язды микән? Вот, точно. Нәрсә җитми дип торам. Менә бит, менә ха контент, менә ха молодец. Хатын плюс ир. Нәрсә дип әйтим? Юмор бар. На, серьезно. Сюжет бар. Әшенде әйткәндә, бу иң яхшы үзенең концертларга чакыру презентациясе. Мондый сыйфатлы идея өчен респект сезгә. Сыйфатлы, сыйфат, бүтән җиргә шул сүзне өстәмәкче буласың. Үзенең юмор бармы, имеш. Киләле монда? Selam kızlar, bu min Bibinol. Bugün менә егетемнең квартирасына килеп бардым. Һәм иң беренче сезгә нәрсә әйтәсем килә. Әгәр дә егетегезнең квартирасына киләсез икән, аяк астырып. Иптәшләр, озын видеоның просмотрлары YouTube'та бик аз була. Шуңа тиз генә әйтә башлыйм, мин дә шул передачада. Бәлки Илнас кинокандылакиның фанатыдыр. Дуслар, җомга көннәр мөбарәк булсын. Барыгызны да шушы изге көн белән котлыйм. Бу Татарстанның төньяк кешеләренә делать нефиг бугай. Марсель абый, син үзен Балтачтан иш. Мин блогер түгел, киләле монда? Мин Илнас, мин Ринат, лайк бассаң, мин бик шат. Так, мин бу егетне каядыр күргәнем бар. Син вампирме әле? Юк. Син вампир танцорме әле? Мин Илнас, мин Ринат, лайк бассаң, мин бик шат. Марсель абый, мин тагын бер алар белән бейим әле. Син оныттыңмы әллә нәрсәгә мин сине менә бу трубага эләктереп куйганны? Егетләр новаторлар.
Kimdir leopardовый fon kullana, kimdir хромакейда tushira, iki Ilnaz irinmişe okşaların tügüp. İllas. Amin Rinat. Layık bassang, men Bekşat. Sıfat 2 topşuruğunda big ko'p layklar, kommentlar jildi, rahmatlar aytildi. Шул хәтле поддерживайте, дуслар. Нигә кирәк бу? Сез шул шупшарны күтәрү өстендә эшлисез. Менә бу блогерлык сезгә ни бирә? Нигә сез һаман Элвин Грей турында, Гөл Салават турында сүз алып барасыз? Һаман. Иң кызыгы шунда, кайбер комментлар инде минем дуслар арасында мемга әйләнеп бара. Ну шуннан в корзину. Аңлыйм, кайбер кешегә Салават, Хәният, ТНВ да җитә. Карагыз, без бит против түгел. Но выбор һәм төрле якларга үсеш булырга тиеш иптәшләр. Даже сыйфат тапшыруында юмор гына көтү дөрес түгел. Мин монда татарлар YouTube, ондагы булган татар контентын карасыннар, белсеннәр өчен. Сыйфатсыз, сыйфатсыз. Менә хәзер мин сезгә күрсәтәм сыйфатсыз контент. Балаларыгызны экраннан алугыз сорала. Здрама. Сәлам, дуслар. Без бүген офигенный тусыда. Бу минем влог. Минем исемем Марсель. Әйдәгез, карыйбыз, башладык. Sıfatqa yazgılığız. Всем привет, подписывайтесь на Сыйфатка, yazığımız. Sıfat. Марсель абый, нәрсә? Сез түбәтәйне уйнатам дигән идегез. Синнән дә толк бар икән. Логично булыр иде, түбәтәйне егет кеше җиңсә. Ләкин безнең сыйфатта җиңүче бүтән. Һәм бу сыйфаттагы булган беренче розыгрышны Камиля Камалиева җиңә. Котлыйбыз сине, Камиля. Сыйфатка язылыгыз. Сыйфатка Сыйфатка язылыгыз. yazılığız.